Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. КАМАЗ заводын 50 йыллык юбилейи белән Россия президенты котлады. Бәйрәм һәм очрашуның иң мөһим мизгелләре хәбәрчебез сюжетында. Палаталар иркенрәк, һәрберсендә кондиционер һәм телевизор булачак. Йогышлы авырулар хастаханәсен капиталь ремонтлау дәвам итә. Бүтүнчүк исемендәге төзелеш күлияте тулай торганда ремонт эшләре узды. Башкарылган эшләргә шәһәр мэры Наил Магдиев бәя бирде. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. Россия президенты Владимир Путин КАМАЗ ошык акционерлык җәмгыятен ярты гасырлык юбилей белән котлады. Быел дәүләт башлыгы Татарстанда 4нче тапкыр булды. Соңгы 3 елда Ярчалы шәһәренә килүе беренче мәртәбә. 2016 елда автогигант конвейердан беренче йөк машинасын чыгаруның 40 еллыгын билгеләп үтте. Шул вакыттан бирле оешма күп үзгәрешләр кичерде. 50 ел элек Чаллыда булачак завод урынында беренче чүмеч туфрак алынды. Ярты гасырдан соң бу предприятиедә дистәләгән завод исәпләнә. Шуларның берсе кабиналар каркаслары заводының яңа мәйданчыгы. Бу КАМАЗ һәм Германияның Daimler концернының уртак предприятиесе маенда эшли башлады. Беренче чиратта Россия президенты Владимир Путин шушы цехны карады. Аны Татарстан Республикасы президенты Рустам Миңнеханов, КАМАЗ предприятиесе генераль директоры Сергей Когогин һәм немец компаниясе вәкиле Мартин Даун озатып йөрде. Алар белән дәүләт башлыгы немец телендә яңалыклар турында фикер алышты. КАМАЗның 50 еллыгына ягулык мичләре җитештерү двигательләр җыю линиясын эшләтеп җибәрделәр. Ел ахырына К5 буыны йөк машиналарын серияле җитештерү башланачак. Шулай ук Сергей Когогин президентка яңа буын КАМАЗ Континент йөк машинасы К6 гаиләсенең прототипын шәхсән үзе күрсәтә. Руль артында Владимир Путин утырды. КАМАЗ көчле кешеләр тарихы. Автогигант цехларына Владимир Путинның берничә буын хезмәткәрләре каршы алды. 20 минут дәвамында президентка шәһәрдә техник уку йорты булдыру, ипотека буенча ставкаларны киметү, елдагы әһәмиятле вакыйгалар, шулай ук моны шәһәрләр программасының гамәлдә булуын туктату турында сораулар бирделәр. Приняли решение ее остановить, но не для того, чтобы закрыть вообще программу, а для того, чтобы обновить и сделать более дееспособной, более эффективной. Сейчас Минэкономразвития развития над этим работает, и в первом квартале следующего года будет ее презентовать, и она будет продолжена. Юбилей уңайыннан тантанага предприятиянең 4000 хезмәткәре һәм ветераны чакырылды. Чакырылган кунаклар арасында Дакар ралли рейдының 16 тапкыр җиңүчесе булган КАМАЗ мастер командасы әгъзалары да бар иде. Здесь сложился уникальный по своему составу коллектив. Здесь работали и работают люди самых разных национальностей и вероисповеданий, самых разных возрастов. Такой замечательный сплав получился. Очень энергичный, устремленный вперед. Замечательная молодежь. Вот мы сейчас прошли по цехам. Люди думают о будущем. А какие вы создаете современные, замечательные продукты? Какие машины? Я еще раз хочу поблагодарить всех вас за работу. Мы вся страна гордимся вашими результатами. С праздником вас! С 50-летием КАМАЗа! Эльвина Андреева, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллының иң проблемалы медицина учреждениесендә капиталь ремонт дәвам итә. Йогышлы авырулар хастаханәсен реконструкцияләү берничә этапта уза. Беренче чиратта ремонт эшләре балалар диагностик һәм реанимация бүлекләрендә алып барыла. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. Йогышлы авырулар хастаханәсен капиталь ремонтлау 2018 елның сентябрында башланды. Әлеге вакыт эчендә 12300 квадрат метрдан артык майданда төзү монтаж эшләре тамамланды. Бу максатларга 741 миллион сум бүлеп бирелде. Беренче корпуста реанимация, диагностика бүлекләре һәм балалар өчен йогышлы авырулар бүлеге булачак. Тагын 4 корпуста реконструкция дәвам итә. Бүлекләрдә төзелеш эшләре белән бер рәттән заманча техниканы, шул исәптән сыйфатны контрольдә тоту системасы монтажлау белән дә шөгыльләнәләр. Для нас важно оказывать качественную медицинскую помощь. Это первостепенная и самая важная задача для всего медицинского сообщества. Ну и в частности для инфекционной больницы. Мы постараемся сделать таким образом, чтобы то оборудование, новое оборудование уже пришло, которое еще только придет, оно было направлено на оказание медицинской помощи. Капиталь ремонтка пациентлар гына түгел, бөтен медицина персоналы да шат. Светлана Маркова йогышлы авырулар хастаханәсендә инде 24 ел эшли. Ул өлкән шәфкать туташы. Хастаханәдә дә зур үзгәрешләр ди медик. Хәзер бирдә эшләү өчен барлык шартлар да тудырылган. Разница
естественно, не только в стенах, но и в плане оборудования. Сейчас у нас современное оборудование. Это и аппараты ЭКГ, и УЗИ, есть переносные аппараты. В реанимации у нас появился тоже аппарат УЗИ. Раньше тоже мы ходили в диагностический кабинет, а теперь уже можем уже на месте делать ультразвуковые исследования. Яушлы авырулар хастаханәсен капиталь ремонтлау 4 этапта башкарылачак. Төзекләндерү 2 елга исәпләнгән. Бу вакыт эчендә медицина учреждениесе танымаслык булып үзгәрергә тиеш. Реанимация бүлегендә койкалар саны 3-тән 6-га кадәр артачак. Аеруча куркыныч инфекциялар өчен блокларда персонал һәм пациентлар өчен аерым керү юллары булдырылачак. Палаталар иркенрәк һәм уңайлырак булачак. Һәрберсен кондиционер һәм телевизор белән җиһазландырачаклар. Моннан тыш һәр карават янында пациентның персонал белән ашыгыч элемтәсе өчен сигнализация куелачак. Нажав либо на эту кнопочку, либо на удлинитель. Да, соответственно, раздает звуковой сигнал на посту медицинской сестры, и световая лампочка загорается уже непосредственно над дверью той палаты, где пациенту плохо. Яушлы авырлар хастаханәсе төбәкнең биология куркынычсызлыгын тәэмин итү буенча стратегик мөһим объект булып тора. Бирдә Кама аръягының 17 районында яшәүчеләргә медицина ярдәме күрсәтелә. Медицина учреждениесендә хәбәр итүләренчә, бинаны реконструкцияләү агымдагы эшкә йогынты ясамый. Табиблар пациентларны өзлексез кабул итәләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Яңартылган мәдәният һәм йол паркы ГЭС бистәсендә урнашкан паркның беренче төзекләндерү этабы тәмамланды. Чаллы мэры Ноэль Мәхдиев башкарган эшләрне бәяләде. Шәһәрдәшләрнең иң яраткан ял итү урыннарында нинди үзгәрешләр Мәрьям Файрушина сюжетында. Хәзер ГЭС бистәсендәге паркта кич белән дә йөреп булам. Биредә ут баганалары куелган, яңа тротуар җәелгән. Шәһәрдәшләр элек монда шундый уңайлыклар юк иде дип әйтә. Большое вам спасибо за все, за чистоту, за красоту, везде просвечивается. Раньше тут был мусорный ящик. Но мы почистили же его. Вот я и говорю, мы тоже принимали участие. Конечно, мы на субботники выходили. Парк территориясын өмәләр оештырып, корыган агач ботаклардан чистартканнар. Яңа балан агачлары да утыртканнар. Әлеге төзекләндерү эшләренең беренче этабы гына тәмам. Ремонт, парк һәм скверлар республика программасы кысаларында бара. Эшләрне башкару өчен 100 миллион сум акча бирелгән. И наша задача была, не нарушая, не внося какие-то серьезные изменения в природный ландшафт, сделать так, чтобы парк получил второе дыхание, вторую жизнь. Нам, на мой взгляд, это удалось. Большое количество людей здесь занимается спортом, физической культурой. Вы видите, занимается скандинавской ходьбой. Алдагы язда паркта эшләр дәвам итәчәк. Биредә иске скамеяләрне яңартачаклар, балалар өчен уен мәйданчыклары урнаштырылачак. Тиздән паркта 10 тиен дә барлыкка киләчәк. Паркның территориясында чаңгы юлы да оештырылыр дип көтелә. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңа ел алдыннан Чаллыда яшәүче 22 меңнән артык нәни шәһәрдәшебез бәйрәм бүләкләре алачак. Алар шәһәр бюджет учреждениеләре хезмәткәрләренең балалары, тулы булмаган күп балалы гаиләләрдәге сәламәтлекләре шикле булган шәһәрдәшләребез, ятим һәм авыр тормыш хәлендә калган бәлиғ булмаган балалар. Моннан тыш республик һәм бөтен Россия олимпиадаларында җиңүчеләр һәм бүләкләнүчеләр. Моның өчен шәһәр бюджетыннан 7 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Бүгінгі менә мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Новый год – это время волшебства. Подарите себе и своим близким сказочное настроение и незабываемые эмоции вместе с посудой Кукмара. Кукмара умеет творить сказочное настроение. Приобретайте товар в фирменных магазинах Кукмара и в других торговых точках республики. Устали от скучных выставок? Интерактивный парк «Лаборатория чудес» приглашает в гости. Раскройте секреты фокусов, участвуйте в научных опытах, испытайте новейшие технологии. Набережные Челны, ТЦ «Омега», 2 этаж. С 7 декабря по 12 января.